кызыксына, күп белергә тырыша. Дөрес, кайберәүләр физиканы коры фән дип саный. Әмма аның үз матурлыгы, гүзәллеге бар. Физика кешене уйларга, фикер йөртергә өйрәтә. Ул сезгә читен мәсьәләләрне чишәргә, башка фәннәрне үзләштерергә, тирә-юньдәге күренеш һәм вакыйгаларның асылына төшенергә ярдәм итә. Бүген без сезнең белән җиденче сыйныф укучылары арасында узачак кичәгә җыелдык. Кем ярата сәнгатьне, кем талантлы һәм сәләтле, кем фәнне куллана эштә, шулар чыксын көрәшкә. Яшь физиклар кичәсен ачык дип белдерәм. Командалар, сез әзерме? Әйдәгез, таныш, үзегез белән таныштырып китегез. Башлыйбыз. Мин Зиятова Гөлназ, җиденче А классында укыйм. Мин Маликова Айгөл, җиденче А сыйныфында укыйм. Мин табигатьтәге күренешләрнең ни рәвешле килеп чыга икән дип бик кызыксынам һәм физика дәресен укый башлагач, асылына төшенә башладым. Физика белән бик кызыксынып киттем. Дәрес бетергәч, звонок биргәч тә, звонокны ишетми дә калгалыйм. Шуңа күрә мин бүгенге бәйгедә катнашырга булдым. Физика, математика дәресләрен бик яратып укыганым өчен физик, яшь физик дәресенә катнашырга булдым. Мин Зарипова Рушия, җиденче А сыйныфында укыйм. Мин математика, физика тагын күп дәресләрне яратам һәм яшь физиклар кичәсендә катнашырга булдым. Мин Гизатова Гөлия, җиденче А сыйныфында укыйм. Физика фәне белән бик кызыксынам һәм бу ярышта катнашырга булдым. Мин Нурова Фәнисә, мин физик дәресен бик кызыксынам, шуңа катнашырга булдым. Безнең исем Инерция! Безнең девиз Хәрәкәттә бәрәкәт! Мин Шамсетдинова Гөлназ. Мин Ибрагимова Гөлназ. Мин Нуриев Фәнис. Мин Нурман Абдулла. Мин Самат Мирза. Мин Гимадиев Илфат. Без барыбыз да физика һәм алгебра кебек дәресләрне бик яратабыз. Тәҗрибәләр ясарга, мәсьәләләр чишергә яратабыз. Шуңа да шушы яшь физиклар кичәсендә катнашырга булдык. Бик зур рәхмәт, командалар. Беренче команданың исеме ничек булды? Әйтеп китмәдегез. Безнең исем Инерция. Безнең девиз һәр күренештән энергия алып яшибез. Рәхмәт, молодцы. Командалар белән таныштык, исемнәре матур, девизлары мәгънәле. Хәзер уеныбызның төп өлешенә керәбез. Беренче конкурс. Ул табышмаклар иленә сәяхәт дип атала. Сезнең һәрберегезнең өстәлдә сигнал табличкалары бар, то есть сигнал таяклары. Кем беренче җавапны белә, шул табличканы күтәрә. Бу сезнең белүегезне аңлата. Шул беренче күтәргән кешедән сорыйбыз, әгәр җавап дөрес булмый икән, икенче командага ход бирелә. Бу сораулар, табышмаклар физик күренешләргә багышланган, сез физик күренешләргә таянып аңлата белеп белергә тиеш буласыз. Башлыйбыз. Рәсемдә сурәтләнгән вагонда Вагонда кеше торадыр, и аннан соң ул сызылган. Так, Ногман. Вагонның тиз кузгалуы. Так. Вагонның тиз кузгалуы. Әле бу андый күренеш юк. Игътибар белән генә. Нинди, ни исемле күренеш? Җавап бир. Ә? Ышкылу көченә дә кертергә мөмкин инде монда. Юк, бик дөрес түгел әле. Тагын. Кемдә тагын нинди фикерләр бар? Так. Инерция. Сүз дә юк. Җавапны карыйбыз. Кинәт хәрәкәт башлангач, инерция күренеше булу сәбәпле, кеше тик торыш халәтен сакларга тырышып артка егыла. Әгәр кинәт туктап калса, кеше алга таба егылыр иде. Менә укучылар йолдызчыкны мин инерция, энергия командасы, име? Инерция. Сез инерция, инерциягә куйдым. Так. Рәсемгә карагыз. Көймә ясалган рәсемгә дә нич менә шушындый шушылай булган? Көймә ник артка киткән? Табисыңмы? Так. Этеп җибәрү, этелү. Так. Әйтеп кара. Так, тагын кем ничек уйлый? Балалар, тиз-тиз. 45 минут кына дәресебез. Тизлекләрен үзгәртә ала. Тәэсирләшү икән бу. Чираттагысын карыйбыз. Шешәнең төбенә кат суккач, аның эченнән бөке атылып чыккан. Бу нинди күренеш? Күтәрдек, белгән кешеләр. Күргәнегез бармы, төбенә сугасың да бөкесе атылып чыга. Нинди күренеш? Бәлки сезнең арада бар әйтүчеләр? Кайсы команда өчен җавап бирәсез? Кызлар, болельщиклар. Тузан какканда дип әйттек. Әйе, Малика. Этелү көче дигән көчне әйтергә була инде. Юк, дөрес җавап түгел. Так, карыйбыз җавапны. Әйтеп кара әле. Газ басымы. Газ басымы. Так, ачып карыйк әле, ничек булыр икән җавап. Шешәнең төбенә каты итеп суккач, эчендәге бөкесе атылып очып чыга. Сәбәбе, җисемнең тизлеге ул җисемгә башка җисемнәр тәэсир итү нәтиҗәсендә үзгәрә. Көч хәрәкәт тизлегенең үзгәрү сәбәбе. Көч тәэсир итә. Кайсы командага бирәбез, Инзилә? Көч дигән сүзләр булды инде, ике командада, әйме? Икесенә дә бирәбез. Икесенә дә берәрне куйыйк әле. Так, дальше. Бу рәсемдә һава насосы эченә резин шар урнаштырылган. Башта шарның формасы төзек түгел, аннан соң ул кабарган. Ни өчен шулай булган? Кайсы командадан сезләр? Әйдә, әйдәгез. Атмосфера басымы тәэсир итүе нәтиҗәсендә шар шарга һава тула. Так. Аны бәйләп куйганнар бит. Бәйләп куйганнар да, әнә теге һава калпак астыннан һаваны суыртып алганнар. Басым нишләгән? Басым тәэсир итү нәтиҗәсендә шар кабара. Шар эчендә газ иде, димәк, нәрсә басымы? Газ, газ басымы. Басымы. Ә нишләп ул һавасын суыртып алгач кына кабарган соң? Сазлыкта йөргәнең бармы, җиңелме, әллә авырмы, ә ни өчен безнең поши сазлыктан җиңел атлый? Поши ни өчен сазга батмый? Без батабыз. Так. Кайсы командада күтәрелеп күрми калды? Нәрсә? Тизлек. Так. Тагын. Әйтеп кара. Чөнки пошиның аягы Дальше. Куян калдырган эз ничек дип атала? Онытканнар бу инде. Так. Параллель турлар дип атала. Параллель тур. Ул математиклар молодцы. Тагын читап физикада балалар. Пожалуйста. Траектория дип атала. Молодец. Траектория. Бу безнең энергия командасы әйме? Балалар эз физикада траектория дип атала. Дальше. Банкадагы кыярлар бигрәк тәмле булганнар. Түтәлдә үстеләр алар, ә ничек тозланганнар? Түтәлдә үк тозланганнар микән инде алар? Ничек тозланганнар икән? Нинди күренеш физикта? Нинди күренеш? Ике команда белә бу күренешне. Кызларыгызга шуны исем кушыгыз дип әйттем әле мин сезгә, бик матур исем дип. Безнең телдә түгел билгеле. Нинди исем әле бу балалар? Нинди күренеш? Кыяр тозлана. Җиләк-җимешләр баллана. Так. Булышыгыз бер-берегезгә тиз генә. Бу яктан болельщиклар кем җавап бирә нинди күренеш? Юкмы? Так, дөрес җавап. Ә? Әзгә уйлап карагыз әле, ни өчен дым булган вакытта чак төшкәндә чалгы белән яхшырак чабу була икән печәнне. Ә кояш кыздырганда аны чабу авыррак. Үләндә чык булганда, димәк, анда су бар дигән сүз һәм ул үләнне юешли. Үлән белән чалгы арасында шуның белән ышкылу көче кими. Әйе, ышкылу көче кимегәч, билгеле, җиңелрәк чабып алырга. Дәвам итәбез. Бакчага кергәч Барый розалардан сорый, ни өчен сезнең сабаклар бик авырттырып кадый? Розаның сабагын тоткач соң, нишләп кулны чәнчи ул? Ул так, пожалуйста, сиңа түлин дөрес, әйдә. Тиз-тиз. Башка хайван аңа тимәс өчен аңа ошамасын. Ие, ошамасыннар өчен ул нишләгән? Энәле булган. Ну и что энәле булса, бит энә кадыйсың. Физика, энә, аның эше. Энергия. Так, әйе. Энергия командасы. Җаваплар. Так, пожалуйста. Чөнки инәләрнең башы, башы, инә башының мәйданы кечкенә һәм аның басымы зур, шуңа ул кадый. Әйе, басым. Менә мин тотып торам, берен дә авырттырмый, әйтә, әнә очына төртәм икән, уже сизәм. Басым зур, димәк, авырттырып кадый. Инерция командасына бер очко. Җавап дөрес. Түбән очкан карлыгачлар һава торышының бозылуын кисәтә. Бу нилектән? Кем әйтә? Җавап. Так. Җавап. Беләм, күрәм. Теге команда юкмы җавап? Мин югары күтәрде, әле Малик әйтеп карасаң, син төзәтерсең дөрес булмаса. Атмосфера басымы. Сүз дә юк. Атмосфера булса артамы, кимиме? Атмосфера басымы булса Монда. Кем бозыла? арта. Кем бозыла име? Атмосфера басымына бәйле икән бу. Дөрес җавап ничек булды безнең? Атмосфера басымы кими. Кими булды дөрес. Ике командага да берсе башлады, берсе төгәлләде, берәр йолдызчык. Дальше киттек. Хәзер чираттагы конкурс Бик галимнәр дигән исем астында кроссворд чишү. Уен кагыйдәләре: һәр командага берәр кроссворд бирелә. Алар төрле. Кроссвордны чишү барышында горизонталь буенча урнашкан сорауларга җавап бирсәгез, вертикаль баганадан бөек бер галимнең фамилиясен укырсыз. Эшләр әзер булгач, жюрига тапшырыла. Аны тикшереп, сезгә очколар куела. Так, аңладыгызмы әллә? Хәзер мин Әйдә, сезгә кроссвордлар бирелә хәзер сезгә. Тиз генә чишеп киләсез. Так, аңланчы мин саныйм торам. Энергиядә берәү, икәү, өчәү, дүртәү, биш йолдызчык. Инерциядә берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау. Миндә бар җиде, сигез, тугыз йолдызчык. Беренче турга җавап укучылар нәтиҗәсе 9-га 5. Инерция командасына 9 очка куям мин хәзер менә монда. Һәм энергия командасына 5 очка куям да, бу йолдызчыкларны кире алып куям яңа саный башларга. 1 минутта ничә секунд? Әйтегез әле. 60 секунд. Так, нинди прибор ярдәмендә молекулаларны күрергә мөмкин? Биология, микроскоп. Башка җисемнең башка җисемнәргә карата торышы үзгәрү ул хәрәкәт, укучылар. Менә бер сезгә килде бер минус. Тагы менә диффузия килеп чыкты. Так. Диффузия нәрсә ул? Бер молекулаларның икенче матдә молекулалар белән үзлекләрне аралашуы. Диффузия. Атмосфера басымын үлчибез. Барометр белән бу җавап бар. Матдәнең формасын җиңел үзгәртә, ләкин күләмен саклый ул балалар инде, билгеле. Сыеклы һәм бер-берсенә тартылуы нәрсә дип атала? Бөтен дөнья, монысын белмәсәгез дә гаеп түгел, монысын әле өйрәнмәдек. Димәк, сезнең ике җавабыгыз кимрәк. Пока. Теге команданы карыйбыз, ачтык. Аларның килеп чыгарга тиеш. Галилей, Галилей килеп чыга аларның. Дөрес. Беренче матдәнең формасы газ. Теләсә нинди үзгәреше атала. Деформация дип менә таныш түгел, аларның үз җаваплары юк. Минус. Җирнең җисемне үзенә тарту көче. Тартылу көче дип атала. Ә монда сез авырлык көче ул, укучылар. Тартылу көче, авырлык көче. Ике хата. Дүртенче. Көчне үлчәү приборы. Динамометр. Өч хата. Матдәнең кечкенә кисәкчеге молекула дөрес. Манометр дөрес, 100 дөрес. Так, өч хата. Димәк, 2-гә 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сорау икесендә дә. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Димәк, беренче энергия, икенче инерцияның 7-дән 3, 4. Һәм теге команданың 7-дән 3, шулай ук 4. Икесендә дә 4-тә. Ә хәзер шушы галимнәрне карап китик. Галимнәрне карадык. Галилео Галилей. 1564 елдан 1642 елга кадәр яшәгән, итальян физигы, астроном, җисемнәрнең тоткасыз төшү һәм маятникның тирбәнү законнарын ача, инерция күренеше булуын беренче булып әйтә. Галилей температура үлчәү приборы, термоскоп уйлап таба, астрономик тикшеренүләрдә беренче булып телескоп куллана, Юпитер иярченнәрен, Кояштагы тапларны, Венера фазаларын ача. Яхшы, менә Галилей чыккан иде безнең бер команданыкы, менә ул нинди кеше булган, балалар. Италия физигы, астроном. Икенчесендә чыккан иде Архимед. Архимедны карыйбыз. Безнең эрага кадәр 287-212 нче елларда яшәгән, борынгы Греция галиме, физик һәм математик, рычаг кагыйдәсен аныклаган һәм гидростатика законын ачкан. Әйе, менә бик борынгы заманда яшәгән галим инде бу Архимед. Дәвам итәбез. Чираттагы конкурс Физик формулалар дөньясында дип атала. Күрүебезчә, залда ике магнитлы такта тора. Анда физик зурлыклар, тигезлек билгесе һәм үлчәү берәмлекләре куелган. Беренче һәм икенче юлда формула булырга тиеш, ә калган физик зурлыкларга үлчәү берәмлекләрен тәңгәлләштерергә кирәк. Һәр командадан да чиратлашып башта бер укучы чыгып, беренче формуланы ясый. Ул утыргач, икенче укучы чыга, икенче формуланы ясый. Аңлашылмы, укучылар? Калганнары Башладык. үлчәү берәмлекләрен. Әйдә, башладык. Башладык. Киттек. Беренче укучы чыкты. Әйдәгез. Өченче конкурс бара. Так. Беренче формуланы язасың да, үзләренең бар магнитлары. Үзегез аңлыйсызмы соң? Инерция комасы нәрсә язганыгызны мин бик аңлап бетермим әле. Анда беренче юлда хәрефләрдән генә төзисе формула, икенче юлдан хәрефләрдән генә формула иде. Ә астагы хәреф Беренче икенче формула калганнары белән. берәмлекләрне физик зурлыкларга тәңгәлләштерергә иде. Беренче ике юл формула, калганнарында физик зурлыкка берәмлекләрен куярга кирәк. Башта сез өйдә тәҗрибәләр әзерләп килергә тиеш идегез. Шуларны карап үтик. Тәҗрибәләрне әзерлибез, балалар. Менә хәзер болай бу конкурс. Һәр ике команда тәҗрибә әзерләп килде иде. Хәзер алар аны ясап күрсәтә, икенче команда аңлата. Аңладыгызмы? Кайсы команда әзер? Энергия бирәбезме? Әйдә, энергия. Инерция игътибар белән карап торсын пока. Инерция әзерләнә тора. Кызлар, бик капламагыз. Без дә күрик, яме? Әйдә. Әйе, күтәр. Ни өчен менә монда савыттагы су, менә бу бутылкадагы су монда агып төшми? Агып төшми. Җавап, Нуриев. Чөнки астагы савытка атмосфера басымы басым ясый һәм су агып төшми. Әйе. Ул әле бу бутылкадагы суны гына түгел, тагы 10 метр озынлыкта булса да атмосфера басымы аны күтәреп тора алыр иде. Җавап бик дөрес. Молодцы. Икенче команда әзерме? Әйе. Берничә минутта аларның тәҗрибәсе катлаулырак, алар кайнар суга бутылка төшерделәр. Бутылканың эче бушмы? Бутылканың эчендә су бар, әйеме? Ничә бутылканың эчендә су бар соң? Бутылканың эчендә су булырга тиеш түгел, Ә, идеясын карагыз әле, бу барып чыгар микән, бала, карыйк. Так, әйләндереп каплады ул. Так. Әнә менеп килә, аннан балалар күрәсезме? Төсле су менеп килә, менеп бара, менеп бара. Күрәсезме эштә? Үзләре ясаган прибор бу. Мин моны ясап караганым юк иде әле. Әнә менеп килә төсле су. Кем куып менгезә икән аны? Энергия командасы. Бу суны нәрсә куып менгезә? Ник менә ул? Почти менеп җитте хәзер. Әгәр аның эчендә су да булмаса, бу тәҗрибә бик тиз чыга иде. Так. Эчендә су кирәк түгел. Җаваплары бар. Әй, җавап әзме бар, әйдәгез. Апа, что сорап, бутылкада су җылымы? Әйе, җылыттылар, әнә чәйнеккә тыгып. Чөнки монда бутылкадагы суның эчендә молекулалар бик тиз хәрәкәт итә. Шуңа бу буяу. Буяулы су. Тегендә молекулалар хәрәкәт итә. Меним әле, мин белеп бетәйме? Меним әле мин монда дип. Так, кем менгез, нәрсә менгез аны? Әйе, атмосфера басымы куып менгез аны. Боларның тәҗрибәсендә менә бер эчендә су булмаса, Ногманов, сине бу фонтан булып атып тору суың кирәк түгел иде синең. Әйе, әнә ул су кирәк түгел иде анда. Ул вакытта бу төсле су фонтан булып атып торадыр яларма. Так, дөрес җавап дип уйлыйбыз әйеме? Тәҗрибә бик матур. Тәҗрибә бик матур. Ну, менә бу су гына харап итте эшне. Шуңа күрә икесенә дә берәр очко. Шулай итеп, дүртенче икегә ике. Ризамы укучылар? Әйе, икегә ике булды. Дүртенче конкурс. Тагын бер конкурс бар безнең. Мәсьәлә. Аннан соң. Бетте шул. Бетте. Әйдә, мәсьәләне карыйк әле. Соңгы конкурс. Соңгы конкурс балалар. Игътибар итегез. Автомобиль 0,5 сәгать эчендә 51 километр юл үтә. Тигез хәрәкәт иткән дип санасак, аның тизлеге күпме булган? Җавапның кайсы дөрес? Ярты сәгатьтә 51 километр бара. Ә бер сәгатьтә җавап тиз. Так, энергия командасы Загитова. Так, бусы дөрес билгеле. 51 километр ярты сәгатьтә бара, бер сәгатьтә 51-не тапкырыйбыз икегә, 102 километр. Так, бу инерциягә бер очко. Дальше киттек. Массасы 5,7 тонна булган тракторга тәэсир итүче авырлык көчен табарга. Ж тигез 10 ньютон килограмм дип исәпләргә. Так, җавапны кем әйтә? 5,7 тонна Си системасына әйләндерәбез. Хәзер Фасия күтәрде. Хәзер күрәм, күрәм. Гимадиев. Күпме? Күпме? 57 килоньютон. Так, сезнеңчә? 57 килоньютон. Так, Гимадиев ничек эшләдең? Бу бит тонна. Тонна нәрсәгә әйләндерә кирәк башта? Килограммга. Ничә килограмм була? Так, җавап. 570 килоньютон. Без апай 5,7 тонна килограммга әйләндердек. Әйе. Һәм уңа да санадык. 570 килоньютон чыкты. Си системасына әйләндердек 5700 килограмм уңа тапкырладык. Җавап берегезнеке дә дөрес түгел. Дөрес җавапны Минзилә апагыз күрсәтә. 57 Билгеле. килоньютон. 57 дисеңме? 57 килоньютон. Дөрес җавап 57 килоньютон. Алар моны баласы аңламыйсыз әле. Балыклар. Киметү өчен һәм В җиргә карата басымны арттыру өчен. Дөрес җавап. Ни өчен көрәкнең өсте бөкләнгән формада? Гөлназ күтәрде беренче. Гөлназ күтәрде. Утырды, икенче кеше күтәрде, энергия командасы җавап бирә. Бетте. Бу команда җавап бирә. Болельщиклар. Кайсы? Музафарова? Уңайлык өчен ди. Ничә? Б. Командалар җавап бирде, дөрес җавапны. Көрәкнең аяк белән баса торган өлеше асты түгел укучылар. Менә шулай дип эшләнә, бөкләнгән формада. Ни өчен? Әгәр ул бөкләнмәгән булса, аяк белән басса. Нуриев. Аяк табанына басып, булган басымны киметү өчен. Сүз дә юк. Аяк басымны киметү өчен. Так, жюри, нәрсә ди? Җавапны карагыз һәм дөрес җавапны әйтегез. О, тере көмеш тамчы. Так. Энергия. Энергия җавап бирә. В В. Дөрес. Дөрес, укы. Чөнки тере көмеш акыллы һәм җиңел таркала. Сезнеке, балалар? Безнеке дә шул ук. Икегезгә дә берәр очко. Ну, тегеләргә икене куям, алар беренче җавап бирде. Дальше киттек. Булды, бетте шул. Бетте. Саныйбыз. Игътибарыгыз өчен Соңгы конкурска 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 3-кә 4. Бишенче конкурска менә яхшы гына булды. Хәзер нәтиҗә ясыйм. Инерция командасының 9, 13, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 9, 10, 10, ничә бала инде? 9, 10, 14, 15, 16. Шулай итеп, ручкалар белән укучылар, менә шушындый калын дәфтәрләр белән һәм карандашлар белән мин аларга физика йолдызчыклары номинациясендә менә мәктәп директорыбыз кул куйган, печать баскан грамоталар өләшәм. Молодцы, балалар. Ә икенче команда безнең физика сөючеләр дигән номинациядә җиңделәр. Аларга да шулай ук мәктәп директоры кул куйган һәм печать басылган грамоталар өләшәбез. Балалар, бу грамоталар сезнең менә беренче конкурста шундый тырышып җиңгәнегезне күрсәтә. Һәрберегезнең портфолиоларыгыз бар, шушы портфолиоларга тыгып куябыз. Менә монда мин сезнең исемнәрегезне язып бирәм әле, ярыймы? Пока исемнәрегезне язмадым матур иттереп. Бу сезгә булачак грамоталар. Ә хәзер команда, Инерция командасы көчле кул чабулар белән. Молодцы, бүләкләрен Минзилә алары тапшыра. Так, әйдә, биреп бар. Әйдә, басып. Мин